Безнең әбекиләрнең, ерак бабайларның шушында күрсәтәсе килде, аларның тормышын, аларның яшәү рәвешен, алар безгә шушы матур дөньяны ничек итеп китереп җиткергәннәр. Калдырганнар безгә. Табигатьне карагыз әле нинди матур. Шушы табигатьне без дә калдырырга тиеш бит. Миллилекне шушында табигатьтә генә арттырсаң, наверное. Мәктәпнең таш диварларында булмый торгандыр дип әйтәсе килә инде. Хәзер ул кадәр куркытып та бетергәч, нидән, хәзер инде, наверное, чын-чынында шушы табигать белән кертәйек. Үләннең нәрсә икәнен аңлатайык. Агачның нинди икәнен, ул исеме татарча ничек була аның? Бу чәчкәнең исеме ничек? Ипине кайдан ясыйлар? Ничек иттереп сыерны савалар? Сөт каян килә? Магазиннан гына түгел, а то бит күп бала-чага хәзер әйтә, ипине кайдан алалар? Мен магазиннан, ә кайда ясыйлар соң аны? Магазинда. Менә мин өйләрен күреп, абзарларын күреп, мунса, кара мунсаларны күреп беләм, минем күзләргә яшь төште. Менә шундый, шушындый йортларда безнең 17 гасыр башлары, 16 гасыр азакларында безнең бабайлар, ерак бабайлар шулай йортларда яшәгәндер дип уйлыйбыз без. Сәке, сәкедә алар тезелешеп ятканнар. Шушындый нидә баласы да, үзе дә, анасы да дигән кебек. Шушындый печләрдә менә инде аларның үзләренең инвентарьлары. Шушы әйберләр ул вакытта булгандыр дип әйтәсе килә. Менә ат тиресен идәнгә җәйгәннәр инде алар. Инде без аны менә тактаны җәймәскә иде, җир идән булган ул вакытта. Чөнки такталар булмаган, әмма ләкин кеше кергән туристларга җирдә йөртеп булмый бит инде. Без инде монысы инде безнең современныйга килеп киткән. Менә 18-нче, 19-нчы гасырга керәбез. 18-нче гасырның шундый ук абзарлары булган. Уфалла. Бу инде бу фалла арбасы бу. Шушы арбаны шушылай итеп без җигелә торган идек. Таулардан, таулардан менгәндә печән төйсең яки урман бит инде. Менә шулай итеп куеп, менә шулай итеп тартып, көчәнеп, тауны менгәндә менә торган. Инде кайтканда кайда җиңел генә барганда төшә, ә таудан төшкәндә инде болай итеп тормоз тотып төшәсең, болай итеп бит инде. Тормоз аның бу. Бу чабатаны 92 яшьлек Чәчкә әби бирде. Шаран районының бер авылыннан. Менә шушы чабата ничәмә ел кайчаннан бирле ясалган ул. Ә монда безнең менә музейда Гыйльмиҗиһан апа ясаган. Шушы чабата киеп мин укуны беттем 10 класста. Менә күрдегезме, 10-нчыны беткәнне шушы чабатаны киеп. Менә хәзер берәр яшьләргә биреп карагыз шушы чабатаны киеп. Унга барыр микән? Выпускной вечерга бардык, кымыр истек. Менә шушы йорт миңа шул хәтле якын. Безнең бәләкәй чагыбыз картинәйнең өендә, әнием үскән өйдә, менә шуны шул хәтле итеп менә искә алам. Менә бөтен нәрсә менә шулай, бөтен йортлар бер төсле иде авылда торган. Менә бөтен җир шундый менә шул вакытка менә мине әле алып кайтты. Шул хәтле трогательно, шул хәтле матур менә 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 ул бәллү, менә шушында үскән безнең зур-зур апалар үскәнен менә истә. Менә шушындый ук тимер кроватьлар, шушы суылган, бигрәк тә матур, менә ундый коверлар, улар бит бигрәк тә шул хәтле матур иде, шул хәтле якын менә безгә. Киләләр дә иң беренче сораулары, моңа никадәр акча түктең диләр. Акча, акча бит инде ул, ул килә торган, китә торган әйбер. Мин әйтәм, монда әллә нәрсә дә түгел. Монда теякка менә музей, анда бер генә дә әйбер сатып алган әйберебез юк. Бөтенен дә без кешеләрнең искесеннән җыеп, кешеләрнең искесеннән алган ниләре, менә бөтенесе.